в давние времена люди всегда считали, что весну приносят птички на своих крыльях. Яз килү һәрвакыт кешеләр тормышында иң шатлыклы вакыйга булып кала. Сибир татарларының хәтер сандыгында бер риваят сакланган. Карга кайчандыр яшь гаиләнең баласын үз оясына яшереп коткарып кала. Туганнары табылгач та сабыйның канатлылар яныннан китәсе килмәгән дип сөйлиләр. Рәхмәтле ата-ана ел саен бу бәхетле көнне каргалар өчен тәмле бутка пешереп бәйрәм иткән. Прилетели к нам грачи, кар-кар-кар кричат они, и зовут нас всех на луг, приходи ты, мой друг. Карга буткасы нигезендә балалар белән олы яшьтәге хатын-кызлар пешергән. Быел балалар бакчасына өлкә татар мәдәният үзәгеннән оста бутка пешерүче Фәридә әбиләре килде. Когда мы покушаем, мы должны на веточку, на пенечек оставить кашку для наших птичек. Они же наши друзья. Да! А по-татарски спасибо, кто знает? Рахмат! Ой, умницы! Бүген без Абытай авылында, балалар бакчасында үткәрәбез бәйрәм карга буткасы. Бутка белән каргаларны каршы алдык. Национальные татарские праздники проходят в нашем детском саду традиционно, регулярно в течение всего учебного и календарного года. Данный праздник проходит также уже не одну весну, не первую весну. Мы считаем, что приобщение детей дошкольного возраста к татарской культуре именно через национальные праздники проходит более успешно. Давайте смелее! Вниз! Уеннар, шигырьләр, ярышлар, әйлән-бәйлән әйләнү, саф һавада тәмле буткадан авыз итү балалар өчен бу шатлыклы мизгелләр. Аларның бәхетле йөзләренә карап, тәрбиячеләрнең дә күңеле күтәрелә. Томскидан Елена Софиуллина, татарлар.